Кияу кәләш, ир хатын, ир бала, әти, килен, қойната. Менә шушындыйрак тандем көтәбезне. Бүген исәнмсез мөхтәрәм кунаклар, хөрмәтле телевизор караучы тамашачыларыбыз. Әлеге рәтне тагы да матур иттереп бик озак дәвам итәргә булыр иде. Менә мәсәлән, җыр, шигърият, иҗат, сәнгать һәм башкалар. Нәкъ менә бүген башваткыч тапшыруында үзләренең тормышларын иҗат белән бәйләгән гаилә көч сынашачак. Ә мин аларның үзләре белән якыннан таныштырыйм әле. Мортазиннар гаиләсенең башлыгы күп кенә җырлар авторы, үзенчәлекле исем иясе, актив тормыш алып баручы Феликс Мортазин. Мортазиннар гаиләсенең килене, Актаныш кызы Манзара музыкаль премиясе лауреаты, моңлы тавышлы Розалия Мортазина. Һәм инде Феликс Мортазинның балаларының берсе Умарташы, агач ustaсы, җырчы, татар моңы яшь башкаручыларның телевизион конкурсы дипломанты, Манзара музыкаль премиясе лауреаты Фидарис Мортазин. Сезне күрүебезгә бик шатбыз башваткыч тапшыруында җәмәгать. Инде уеныбызны башларбыз, тик шулай да башваткыч уенын башлаганчы аның кагыйдәләре белән танышып китәргә кирәк булыр. Менә шушы экранга шакмаклар килеп чыгачак. Шакмакларга 20 сорауның җавабы яшерелгән. Аңлаугызча сорау миннән, җавабы сездән. Һәрбер дөрес җавап сезгә 1 балл китерә. Шунысын да онытмагыз, башваткыч тапшыруында 1 катлаулы сорау кулланылачак. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавабын табасыз икән, сез 2 балл иясе булачаксыз. Шунысын да әйтеп үтик, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәрбер уенчы да бик тә матур, истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм әлбәттә башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчы башваткыч уенының җиңүчесе булып таныла. Һәм инде җиңүчегә кагыйдәләр буенча супер уен тәкъдим ителәчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдереп, супер уенның соравына дөрес җавап яңгыратасыз икән, әлбәттә инде Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобильне дә бүген үзегезнең төбәккә җилдертеп алып кайтып китәсез дигән сүз. Менә шуны да. Димәк, уеныбызны башлап җибәрәбез. Беренче сорау сулдан уңга. 6-нчы сан 6 хәрефтән торган сүз. Казан артының борынгы бер авылы. Кайсы авыл турында сүз бара? Фидарис? Кырлай. Кырлай әлбәттә. Казан артында. Тукай төбәге. Әйе, дип сөйләшәбез инде. Казан артында салынган бер авыл диләр. 8 классны шушы Кырлай авылында, бу яңа Кырлай, Тукай Кырлай. Безнең авылыбыз Иске Кырлай дип атала. Менә Тукай Кырлай как раз безнең авылдан бүленеп чыккан да инде, яңа Кырлай шуңа күрә. Менә ничек? Вот, менә шуны 8 классны бетергәч Казанга килгән идем инде. Казанда укып, 10 класс бетереп, институтны бетереп, шундан әкрен генә Казанда яшәп калган идем. Фидарис, Розалия, сез ялгышмасам Казанда яшидегез дип беләм. Мин бер ара хәтерлим. Ләкин ниндидер сүзләр ишетелде, сез дә шушы төбәккә якынлашкансыз икән дип. Әйе. Уйладык та, безнең бит инде авылда хозяйство дип әйтик инде, безнең пасека бар. Кортлар белән заниматься иткәч инде берничә ел әтиләр элек тоталар иде инде. Хәзер без дә инде шулай кирип киттек тә, бергәләп шунда кортлар карап, Казаннан көн саен кайтып йөрүләре шитен дип уйлаштык та, кайтып киттек. Алга барабыз чираттагы сорау. Үстән аска 2-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Мәкаль яңгыратырмын. Төшеп калган сүзен табырга кирәк. Кем үлсә җыры калыр. Җавап яңгыратабыз һәм җырчы үлсә җыры калыр дип җавабы дөрес. Розалия, бер бар. Сезнең ишегезнең дә җырлаганны беләм мин. Кайдан килә бу сезгә җыр сәләте? Мингалабый безне шулай өйрәтте. Любой кешене бит ничәрләргә өйрәтәм дип. Мингалабый турында сүз бара. Ие, Мингалабый өйрәтте безне. Шуңа күрә ул любой кешене тотып алам даган, мин җырларга өйрәтәм дигән ие, шулай булып чыкты да инде. Бу сезнең ишракта. Ие. Кызлар, егетләр, Розалия мәсәлән, сез Фидарис. Үземне хәтерләгәннән бирле җырлыйм инде мин. Бәләкәйдән хәтерлим. Аннан соң инде мәктәп елларында концертларда катнаша идек. Аннан инде училище. Шулай итеп 20 яшьләрдә инде без моңа тотындык әти белән ныклабрак шигырьләр язып,
Үзебезнең җырларны булдыра башладык. Һәм инде концертлар белән йөри башладык. Розалия, сезнең? Ну, мин үзем Актаныш ягына булгач, Актанышта җырламаган кеше юк. Бөтен кеше дә сәләтле Актанышта, шуңа күрә мин үзем дә 3 яшьтән садиктан бирле җырлыйм. Менә шулай музыка училищесын бетереп, институтны бетереп. Әле сезнең матур иттереп җырлаганнарыгызда бүгенге тапшыруда ишетергә насыйп булсын безнең тамашачыларыбызга. Без дәвам итәбез. Үстән аска 3нче сан 5 хәрефтән торган сүз хуплау, ярату хисләрен белдергән аллитерацион шигырь. Моның әлбәттә сорауы бик катлаулы шикеллеме? Ләкин бара башласак, без аның җавабын бик җиңел генә эзләп табарбыз. Тагын бер кат яңгыратам. Хуплау, ярату хисләрен белдергән аллитерацион шигырь. Хуплау яки котлау билгесе итеп кул чабу дип тә әйтә алабыз. Феликс әфәнде? Алкыш. Алкыш җавап бирегез. Белүемчә, сезнең репертуар күбесенчә Феликс әфәнде иҗат иткән шигырьләрдән тора. 90% әтиебез язган җырлар. Бу шигырьләр турында сүз бар. Шигырьләр, көйләргә инде килгәндә без шул Альфред абый Якшембетов белән башлап җибәрдек. Көйләрне бик күп кенә җырларны бергә эшләдек. Һәм Риф Әхмәтов, шундый берничә композиторлар танылган. Алар да безгә җырлар белән булыштылар. Бергә Зөфәр Хәйретдинов Шул исәптән репертуарыннан берничә җырлары бар. Шигырь язу бик үзенчәлекле бит, Феликс әфәнде. Монда шигырь язганда минем бер кайчан да теге илһам килеп шигырь язганым юк. Кирәк дисәләр язып бирәм инде. Кемесен әйтсәләр язып бирәм. Андый станогыгыз булганда әйбәт инде. Теге илһам килгәнгә түгел, кирәк булганга язучы инде бу. Бу очракта. Әйдә булай эшләгән. Менә бүгенге тапшыру әлбәттә әңгәмә белән генә түгел, матур җыр дулкыннарында да дәвам итсә күңелле булыр иде. Фидарис, менә сездән берәр җыр ишетергә мөмкинме? Мөмкин, әлбәттә. Әзерләнеп килдек. Нинди җыр тыңлаячакбыз? Алдагы җырыбыз безнең «Әйләнә дөнья» дип атала. Әтиебез Феликс Муртазин сүзләрен язды. Альфред абый Якшембетов көен безгә язып бирде. Шушы җырны башкарып китсәк, бик яхшы булыр. Фидарис, рәхим. Әйләнә дөнья, әйләнә сыны адәм баласын. Күрсәтә дөнья, күрсәтә бер агын бер карасын. Үз фикереңне булдырсаң, калырсың кеше булып, калырсың кеше булып. Югалтмаган таба алмас, егылмаган тора алмас, егылмаган тора алмас. Күңел күзләрең күрмәсә, маңгай күзең күрә алмас, маңгай күзең күрә алмас. Кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың. Үз арбаңны булдыр кеше, үз җырыңны көйләсин. Горур атла гомер юлын, дуслар белән янәшә, дуслар белән янәшә. Югалтмаган таба алмас, егылмаган тора алмас, егылмаган тора алмас. Күңел күзләрең күрмәсә, маңгай күзең күрә алмас, маңгай күзең күрә алмас. Әйткәнебезчә, күңелләрне айкый торган бик матур гына эчтәлекле җыр яңгырады Фидарис Муртазин тарафыннан. Феликс Муртазин сүзләре, Альфред Якшембетов көе. Фидарис Муртазин шушы җыр белән үзенә бер бал эшләп алды җәмәгать.
Алға барабыз шираттағы сұрау. Сулданунға 9-шы сан 5 харфтан тұрған сөз. Her nota yolының башында ноталарның югарылыгын шартлы рәвештә күрсәтү өчен куела торган билге. Димәгә басабыз Розалия һәм Ашкыш. Җавап бирегез. Розалия Мортазина. Розалия бик елмайып тора әле, бик көлеп тора. Менә миндә шундый сорау туып тора бу мизгелдә. Фидарисның йөрәгенә Розалия ачкычны тапты микән, яки киресенчә Фидарис тапты микән? Мин башлыйм да инде Розалияны ары дөресен сөйләр. Әйдә. Без 30 декабрь көнендә төнендә кичендә таныштык дип әйтик. Автобуска кирип отырдык. Арткы рәтләрдә инде ике кыз утыра иде. Шуның берсе чыгып китте иртәрәк. Мин буш урынга утырдым да инде. Шунда сөйләшеп киттек. Бу Розалия белән. Әйе. Яңа елдан соңына беренче тапкыр очраштык. Ул чөнки Актаншка кайтып китте яңа елны каршыларга. Аха. Шуннан инде сөйләшергә сүз куйыштык. Әйе, без инде гумда эшләйде ул вакытта мин килдем. Беренче свиданиягә шалтыратып, гумга эзләп таптып. Шуннан белән башланып киткән мәхәббәт тарихы. Шуннан анары безнең 3 айдан или 2 айдан апрельдә никах булды. Җәй көне туй булды все. Менә ничек? 15 ел була киләсе елга инде менә. Димәк, Розалия хәзер инде сез дөресен сөйлисез. Юнда да шулай булды. Минем янда иптәш кызым утыра иде. Башта ул аның белән танышты. Шулай менә дөрес сөйлишек. Әйе. Ул кыз чыгып киткәч, мин буш урын калды. Кем беләндер булса танышырга кирәк. Әйе, кем белән булса да әңгәмәне дәвам итәргә кирәк иде. Әйе. Шулай минем янга утырды да инде. Сөйләшеп киттек тә менә деменди туйлар алып барам. Как раз мен ул вакытта училищеда укып йөргән вакыт. Миңа бит җырларга кирәк, акча эшләргә кирәк. Мәйтә, мине дә ал әле үзеңә, мин җырлый беләм дип шулай сөйләшеп киттек тә инде номерларны алышындык. Ярый әле син иртәрәк төшеп калмаганың име? Әйе, теге урыс кызы белән кайтып. Әйе, нинди матур гаилә барлыкка килгән, нинди матур тандым. Без Феликс әфәнде белән дәвам итик әле. Аның хәләҗефете белән танышу тарихында искә алып китәсе килә бүгенге тапшыруда. Безнең өйләнгәнгә 45 ел инде. Менә, әле аны таныштыра тагы да Аңарчы бер 4-5 ел без танышыйк инде. Күрше авылда, менә мин Кырлай дип әйттем үземнең авылны, туган авылны. Безнең иске Кырлай дигән авылдан ерак түгел 1 генә километр аралы Үтнә дигән авыл бар. Үтнә. Көннәрнең берендә ниндидер бәйрәм иде бу. Үтнәнең клубына мендек инде. Без инде берничә җегет. Клубта әллә концерт бара иде инде. Шунда бер кыз утыра инде. Мин күрдем дә кырыена барып утырдым инде. Менә шуннан тарих китте. Шул ук әңгәмәне башладыгыз инде. Тарих китте. Тарих башланды. Менә бу ел 45 ел була Алла бирсә. Бик матур итеп әле Фидания ханым белән 50 еллык бергә тормыш итә башлаган мәҗлесне дә бергәләп уздырырга насыйп булсын дип телибез. Алла бирсә. Алга барабыз чираттагы сорау. Сулданунга 8-нче сан 3 харфтан торган сүз. Җырда төшеп калган сүзне белергә кирәк. Шигырен, бу җырның шигырен Роберт ага Миңнуллин иҗат иткән. Җыр булайрак. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сөн суында юган иң элек. Дип җырны башладым, Фидарисин төймәгә басып куйды. Нинди сүз икәнен әле ул шамаламый. Әйе, сөн булырга мөмкин дип уйлаган иде ул башта. Әлегә Фидарис сөн дип уйлаган булсаң, җавабың дөрес түгел. Җыр дәвам итә алга таба. Бишек җыры көйләп, төннәр буе, без үскәнне көткән тилмереп, без Фидарис? 5 бала. Җавап бирегез. Феликс әфәнде, менә бу 5 саны биредә юкка гына килеп чыкмагандыр инде. Юкка гына түгел. Гаиләгез ишле. Гаиләдә бер үзем үстем. Шушы иске Кырлай авылында әби белән үстем мин. Минем әнием бар иде, әти белән алар уже бергә тормыйлар ел вакытта. Әнием Казанда эшли. Бер үзең генә үсү авылда бик авыр эш бит инде. Әйе. Шуннан менә шушы клубка, Өтнә авылындагы клубка килгәч, бераз әдрәк танышканнан соң, минем сүзем шул булды. Безнең балалар 5тән дә ким булмый дидем. Фидания?
Бишін алып қайтмасаң, үйленіп та тұрмайым. Риза болды. И міне сөзінде тұрды, рахмет. 5 бала. О, яфари, 5 бала. Әйтіп кетіңіз исемләрендә. Сіз Феликс, Фидания. Фидаил. Ғайләдә 2 фа булды. Фидаил. О, 3-ші болды Фидаил. Фирдия. Фирдия 4-шісі. Фидари саннары. 5-ші фа болды. Алсу. О, нишләп шулай? Менә монда безгә әйттеләр, бүтән кешегә дә ф хәрефе куярга ярамый икән дип. Бу теге суеверие диләрме инде. Шуннан соң без үзгәрттек тиз генә ф хәрефен. Алсу и Миләүшә аннары. Алсу белән Миләүшә. Ну, монда инде Алсу белән Миләүшә арасына Розалияны кертергә җайлы булган. Я тофта булмайды. Алайса тагын фагазлыйсы буладыр. Фидарискә фәзләргә туры килә. Фидарискә фәзләргә туры киләдер. Балаларга күп сәламнарны җибәреп калабыз. Гаиләгә, Фидания ханымга зур сәлам башлап кыштык. Алга барабыз чираттагы сорау үстән аска беренче сан 7 хәреф. Фамилиясын белергә кирәк бу шәхеснең. Композитор, скрипач, педагог. Әйткән идең, әгәр сөя калса. Фидарис. Закиров. Закиров. Мен сезнең кайсы юнәлештән киткәнегезне шамалыйм әз генә, ләкин нишләптер бераз гына мантыйкка сыймый. Хәсән Туфан сүзләренә иҗат ителгән җыр бу, әйткән идең. Хәсән Туфан сүзләре. Композитор. Феликс әфәнде. Бакиров. Әнвәр Бакиров. Феликс әфәнде җавап дөрес. Әйткән идең, легендар әйткән идең җырының авторы Хәсән Туфан һәм Әнвәр Бакиров. Җавап дөрес, бер балны тапшырабыз. Шигырьләр язасыз. Вакыт-вакыт көйләре дә була. Авылда яшисез. Авылда эш күп. Тагын нәрсәләр белән кызыксынасыз, тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсез. Сезнең инде тик тормаганыгызны беләбез. Нинди өлкәләр тагын сезгә кызык? Biz bilmәгән кайсы өлкәләрдә сез эш алып барасыз дип сорыйммы соң инде? Бәлки нәрсә белән шөгыльләнмисез дигән сорау дөресрәк. Бәлки. Күп инде ул шөгыльләнергә теләгән нәрсәләрдә, шөгыльләнгән әйберләрдә. Менә туризм белән шөгыльләнәбез инде. 20 елдан артык инде без хәзер туризм белән шөгыльләнәбез инде. Туризм белән шөгыльләнәсез, ял итәргә йөрергә яратасыз. Йөрергә дә яратабыз, йөртергә дә яратабыз кешеләрне. Сез йөртергә дә яратасыз. Безнең илебездә бик күп матур җирләр. Безнең илебездә, Татарстаныбызда, Россиябызда бик матур урыннар бик күп. Менә шуларның барысына да кешеләрне йөртергә тырышабыз инде. Менә бер ике көннән мин тагын җылы якка китәргә җыенам, анда ял итәргә түгел. Үзебезнең якташларыбызны алып барырга, сөйләшеп кайтырга урын турында. Бу инде сероводородный чыганаклар дип атала. Алга табада кызыксынуларыгыз күп булсын һәм шушы кызыксынуларыгызны чынга ашырырга насыйп булсын дип телибез. Бездә тапшыруга таба дәвам итәбез. Чираттагы сорау: сулдан оңга 7-нче сан 6 хәрефтән торган сүз. Металл телле музыка уен коралы. Күрекле бу. Металл телле музыка уен коралы. Феликс әфәнде. Гармон дисәм инде. Гармон, әлбәттә, гармон. Җавап дөрес. Гармонда уйный беләсезме? Әйе, икесе дә уйный. Феликс әфәнде дә, Фидарис та уйный. Әйе. Нинди гармонда? Хромкада да, баянда да уйнарга өйрәнгән яшь чакта инде. Аның тарихы бар инде кичкенә генә. Әйе, ничәрәк Минем сөйләгез? әниемнең бер туган сеңлесе бар, минем апай инде, Мәүҗүд апай. Хәзер ул Кайпыш районында яши. Мин бер 4-5 яшьлекләр вакытында, мин кичкенә вакытта авыл кибетеннән 2 рәтле хромка гармон алып кайтты. Әйдә, энем уйнарга өйрәнәле дип миңа тоттырды да, без аның белән, ул уйный белми инде, конечно, үзе дә. Но икәүләп, менә бу телгә басып карыйк әле, бу телгә басып карыйк әле дип, умырзая көен чыгардык. Менә шул умырзая көен әкренләп аннары куллар стара башлады инде, стара башлады. Шуннан соң ул заманда туйларда, мәҗлесләрдә уйный башладым ул вакытта гармоннарны инде. Менә хәзер дә музыкалар язганда баян алып, кулга гармон алып инде, чыгару җиңелрәк, лә дип кенә чыгарган инде. Шулай музыка уен коралы ярдәмче. Фидарис. Әйе. Сезнең ничек бу башланып китте бу гармон белән дуслык? Әйе. Өйдә безнең инде гармон бар иде. Әйе. Миңа җиңелрәк иде. Әти шул уйнаганда
көңілге сіңіп қалғандыр енді аның күйлері исте қалып, шул гармонны қырыға алып қойып тұрғанда, мен енді электр де тартырға әзірек шушы гармонны деп күйлер шығара башладым. Анар соң енді бірсінде қатырлым, әни отыртып, алмағаш күйлерін, ауыл күйлерін көрсетіп, мен енді шуннан алып кіріп кеттіңіз. Алып кіріп кеттім. Ол тойларда ойнаған кіші Фиделис заманында. Менә ничек? Анар соң енді шул мәктеплерге шақыра башладылар, шығашлар ясый башладық. Өзі біз үшін, теге оқымаған, нетмәгән, профессионал дәрәҗәдә түгел, ләкин күңелдән чыккан көйләрне гармон телләре аша халык күңеленә илтеп җиткерергә мөмкинлегебез бар булып чыга инде. Афәрин, афәрин. Яхшы, барабыз алга таба чираттагы сорау. Үстән аска 5нче сан, 5 хәреф. Ак һәм кара була менә бу. Феликс әфәнде. Монча. Мин әйтәмәләктер балаларлар микән, безнеклекне монча җавап бирегез. Бик тиз белүнең сәбәбе, менә хәзерге вакытта фиделислар, фидаилар минем балалар монча төзеп яталар. Менә җәмәгать игътибар, мин игълан иткән теге авыр сорауга якынлаштык сезнең белән. Авыр сорауның җавабын белүче уенчы 2 балл иясе булачак дигән идем. Үстән аска 4нче сан, 5 хәрефтән торган сүз. Алып баручы. Алып баручыны тагын бер сүз белән атыйлар Крешен татарларында. Туйбашчы, туйбаш, тамада дип әйтәләр инде хәзер. Элегрәк инде туйда һәр ике яктан да менә шушы кешеләр булган. Башка төрки халыкларда да бар әлеге сүз, мәсәлән, Хакас, Ойрот телләрендә иптәш дус мәгънәсен белдерә бу. Менә мин бит инде әйттем, әйме? Һәр туйда ике яктан булган дип. Ике як, ул бит инде менә мәсәлән кияү ягы, килен ягы шулай бит. Аргы як дип сөйләшәбез бит инде мәсәлән кара каршы якны, авылларда да бар шундый сөйләм телендә шундый сүз. Аргы якка чыгып керәме. Менә алар аргы як. Теге як сөйләшә инде бу якка аргы як дип сөйләшә бит инде, әйме? Менә минемчә бу шушы сүз шушы мәгънәдән килеп чыккандыр дип уйлыйм үземчә. Төймәгә басыгыз да, Розалия, әйтеп карагыз әле бу сүзне. Аргыш. Аргыш. Сез бик якынлаштыгыз. Аргы сүзеннән ерагаймагыз. Мен юкка гына әйтмим аргы дип. Аргыш. Төймәгә бас. Аргыш. Аргыш дип атала. Нәкъ шулай Розалия Мортазина әйтеп. Аргыш. Ике бал иясе Розалия, сез истә калдырыгыз, кирәге чыгар. Башваткыч тапшыруның тагын бер төп миссиясе дип әйтик инде, югалган сүзләрне, төшеп калган сүзләрне, безнең диалекталь сүзләрне менә шулай яңадан бер искә төшереп алу, кирәге чыгып куюы бар. Аргыш Розалия Мортазина әйтеп бар. Яхшы бар алга таба чираттагы сорау, сулдан уңга 10нчы сан, 8 хәрефтән торган сүз булыр. Биредә танылган композиторның фамилиясы яшерелгән. Танылган композитор. Бу композитор халык артисты. Барыбызга да таныш композитор инде ул. Мен инде хәзер аның җырын җырлап күрсәтәм икән. Сез шундук төймәгә басачаксыз. Сәйдәшев? Сәйдәшев туры килә, Розалия. Ләкин мин сезгә киңәш итәр идем бик еракта йөрмәскә. Бик еракта йөрмәскә, әллә кайлардан эзләмәскә бу яңгырашны, бу фамилияны. Татарстанның халык артисты, үзе композитор. Әлбәттә, Феликс Мортазин. Җавабы Феликс Мортазин турында. Феликс Мортазин бер бар. Мортазин дигәч теге онытылган шәй әйтим әле теге. Кешеләр белән аралашканда сорыйлар, сез әллә Мортазин балалары мәллә дип. Мортазин булгач Мортазин балалары инде. Феликс Мортазинны күз алдына китерәбез, барыбыз да шулай бит. Шуңа күрә мин инде бер генә минут каны җырлап җибәрмәкче идем. Мин әйтәм, моннан соң инде бу фамилияны белми һич тә мөмкин түгел. Әз генә уйласыннар әле дидем. Җавап дөрес әлбәттә. Менә Мортазин фамилиясе аңлашыла. Бу инде бабаның фамилиясе, бабайның фамилиясе килә торгандыр.
İsim bek özünçelikli bit Felix Efendi. Mene bu isim koyan kile, şunsun da sura bulsam ele. İsim şundan kile, ana көп kişiler sırau berenden, işlep soň sen Felix sinelde totar tügülme dip de koyalar. Şın totar. Şın totar. Benim eti armiyada Felix isimli bir jigit bilen hizmet etken. Mene şunun hürmetine mena Felix dep koygan endi isimni. Ol isimni endi bik koyarga da tilemegenler endi menim aniler endi bu sözünde turgan. Felix bola bulgaç, Felix bola menim dostum ey ol dep Felix dep koyganlar endi. Mena, mena şunun bilen mena bir 18 yaşlar tolgaçdan benim aniler indi aytkanlar alıştırmıysın mı sen oğlum bu isimingni totarlar arasında bu Felix degan isim bilen yürübik kıyıngarak da to'g'ri keldi endi bolashaqda kıyıngarak da to'g'ri keldi. Meydem yok men Felix bulup turganman, şulay Felix bulup qalayım dep alıştırmadım endi. Ham şulay Felix. Hamam şulay qaldım endi. Hazır meni bütün kişi Felix dep bileb endi. Ne buldu endi? Ana alıştırып men dürüskə sanam men. Yaxşı ko'rgan. Yaxşı. Muhterem cemaat ixtibar etsəgiz, biz başlatqış tapşırığının yartısını çeşib çıqqanbız ekan bit söyləşə, aralaşa turğaç mana sezməydə qalğanbız. Şuna görə biraz gına to'xtalış yasab, əliga qaysa o'yinchini ko'p bal jig'anın e'lon etdik. 3 bal egasi Fidaris Murtazin. Əliga 4 bal Rizaliya Murtazina. Həmində 5 bala ətisi 5 bal egasi Felix Murtazin. Şuşur oquluğa da davam etəbiz şiratdağı sıra Suldanonga 11-ci son 8 hərfdən turğan söz Tatar xalq jiri Tərəzədən nigəhə baxdımı Ruzaliya Jiznəkəy Şula Cavab verəsin Ruzaliya Murtazina. Nestan asqa 13-ci son 5 hərfdən turğan söz Көз алды тұрған xeyli. Көз aldı тұрған. Felix Efendi. Fokus. Aha! Fokus. Cevap veririz. Felix Efendi. Fokus. Sözü bu orunda çıqqaş, mında indi tamaşaçılarda da bir türlü sorautuğa hazır ne için şunday obrazda ekan dep şundan da fokusçılar obrazı bugün bizde Felix Efendi'de. Neşlep şolay onun bir siri barmı? Siri şol indi abiyat gerek bolğanга indi bu. Konsertlar bilen yürgende, hatta haman jir bilen büyüğüne bulmay bit indi. Опять керек болғанға үйренерге тура келді енді. Fokusқа? Fokusқа, иә. Тоқтайды бұл айтып болмай, әзірек кішіге көңілдерек болып кетір деп. Фокусларға үйреніп, мен мұнда алып келдім енді бір неше гіне, бір екі гіне фокусны, самый простойларын гына. Анда хайран, сложный фокуслар да бар, анда иллюзионлар да бар, біздің концертлар бергенде. Қориғалы, мұны көрәсі келі. Ағында керек болғанға енді. Керек болғанға. Қориғалы, біздің көрәсі келі. Пожалуйста.
Менә сиңа Феликс Муртазин. Нинди генә һөнәрләре юк икән Феликс әфәнденең фокус иясе, хәтта Феликс Муртазин моның өчен бер балны бирми һич тә мөмкин түгел. Бер бал. Феликс әфәнде, карагыз әле, бу һөнәр инде кирәклектән генә түгел, менә оныклар да бар бит инде сезнең. Ничә онык үстерәсез? 13 онық хәзерге көндә. Субханалла, машалла. 13 оныклар сырыймысың? Оныклар үзләре дә өйрәнәләр. Үзләре дә өйрәнәләр, миннән сорап, ничек эшләнә бу, ничек эшләнә дип, үзләре дә күрсәтәләр фокусларны. Аларга кызык бит инде. Хәтта инде үзегез шаккаткан чаклар була торгандыр. Мин масам булдыра алмаган идем, мосын син булдырдың бит әле дип. 13 онык белән фокус кына уйнап ятам. Менә тормыш шулай хәзер. Алга барабыз өстән аска 14нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Бүрәнәне буйга телеп ясалган агач кисәге. Феликс әфәнде? Токта. Токта җавап дөрес, бал сезнеке. Токта сүзе чыккач, шалт кына күз алдына сезнең каршыгыздагы менә бу үзенчәлекле җиһазларга, әсбапларга күзем төште. Бу сауытлар, бу сувенирлар, бу макетлар, бу кеше күз алдына нинди үзенә кирәкле, яраклы өендә менә элгечләр дип әйтегәндә, подставкалар, упаковкалар, шкатулкалар, шуларны без аларга ясап тапшырырга тырышабыз. Хәзер әйтәм, кем эшләгәнен Феликс әфәнде ясый монысында. Юк, менә монсын мин ясамыйм инде. Ничек алай килеп чыкты? Моны Розалия станокта кисә, программный станокта. Фидарис теге җиткереп китерә инде изделиягә теге. Ябыштыручысы Фидарис, оештыручысы Розалия булып чыга инде. Розалия, димәк, сез моны компьютерда ясыйбыз, шундый Corel программасы бар инде. Шунда куеп, размерларын үлчәп, моның махсус станогы булаймы? Ну, бу шулай киселмәй инде, әлбәттә. Бу һәрбер деталь аерым киселә. Һәрберсен үлчәп, шулай станокта, башта программада ясыйбыз да, станокка җибәрәбез дә, станок үзе кисә. Потом Фидарис шуны шлифовать итеп, беркетеп, готовый изделие Фидаристан чыга инде. Аңлашыла. Конвейер инде. Конвейер. Моның идеяларын үзең табасыңмы, үзең ясыйсыңмы? Менә бардыр инде интернет киңлекләрендә ниндидер әзер макетлар име. Мәсәлән, мин мәчет макетын интернетта бардыр. Мәчет макеты юк. Юк, үзегез булдырдыгыз. Үзегезнең идея. Ярар, аңлашылды, монысы мәчет. Авыл мәчете. Авыл мәчете әлендә тагын нәрсәләрдер күренә? Бу телефон подставкалары. Телефонны куеп. Кәрәзе телефон. Бик удобный. Сөтле. Кәрәзе телефон подставкасы бар, монда кәрәзе балы да бар әле. Монысы инде үзегезнең пасекадан, Фидарис? Бу безнең үзебезнең пасекадан һәм монда без инде баш ваткыч дип яздык. Берсендә менә искә төште. Безнең авылыбыз Үтнә авылы булгач, без Үтнә балы дип язган идек тә. Берсендә интернеттан карап инде бер безнең дустыбыз яза. Фидарис әйтәле ди, Үтнә ул ди, Үтнә балы нинди балы, нәрсә балы ул ди, нинди чәчәк ул ди. Бу инде авыл түгел. Бу мәйтәм чәчәк түгел, бу авыл исеме Үтнә балы теге. Шуңа күрә мәйтәм баш ваткыч дип яздык та хәзер. Баш ваткыч балы дигәч, кеше сорарга мөмкин. Бу нинди чәчәк ул баш ваткыч дигән, ишеткән юк дип. Умарта мәсьәләсенә килгәндә, бу инде Феликс әфәнде сез үзегез Без башлаган идек, моны инде күп еллар элек. Шуннан соң моны Фидарислар дәвам итәләр. Пасекагыз зурдыр? Пасека безнең шул 30 тирәсе безнең баш. Бик күркәм. Ярар, аңлашыла, балы. Менә бу макетлар, менә бу ясалган әйберләр, бу үзегез өчен генәме яки сораучыларга да? Сораучыларга да. Димәк, сез аны? Менә син әйтәсең икән, Рафил, менә минем шундый берәр матур, эксклюзивный берәр нәрсә кирәк дисә, менә ясап бирәбез. Димәк, сезгә фақат кирәк дип кенә әйтергә кирәк. Феликс әфәндегә әйтәсең икән, кирәк дип ул шигырь яза. Сезгә әйтәсез икән, кирәк дип сез ясыйсыз менә шушы агачтан, кирәк дип без Фидарискә әйтәбез икән, ул балын оештыра. Димәк, бөтен нәрсә дә бар. Нинди генә эшкә тотынсагыз да, җиренә җиткереп эшли беләсез икән, алга таба да сезгә башлангычларыгызда, булган эшләрегездә уңышлар гына телибез. Рәхмәт. Менә әле уйлап торам да, шундый матурлык биләп алды тапшыруны, шундый матур итеп эшләгәнегез, күчтәнәчләр булып килгән бит инде безнең баш ваткыч тапшыруына.
Сездән безгә күчтәнәч булган икән, миннән дә сезгә бер күчтәнәч булсын. Шуңа күрә һәр берегезгә дә берәр балны тапшырыйм әле шушы мизгелләрдә. Рәхмәт сезгә. Алга барабыз җәмәгать, чираттагы сорау Сулданонга 19-нчы сан, 6 хәреф. Төче суда яшәүче ерткыч балык. Феликс әфәнде? Шуртан. Шуртан, җавап дөрес. Феликс әфәнде бал сезнеке. Шуртан демектен бездә бит инде балыкчылар да бар менә. Актанышка кайтсалар, обязательно балык тотып киләләр инде балалар. Бер тотынмаган эшегез юк икән. Октанышта безнең Кама елгасы Октаныштан җирак түгел генә күрше авылыбыз бар. Анда безнең туганнар яши. Алар менә Бүләк авылы. Бүләк авылында туганнарга кайткачтан Федерисне алып китәләр балыкка. Ишкеннән кайтаралар. Ишкеннән кайтаралар балыктан. Балык белән кайтамы соң ул хәт? Кайта. Кай жакта? Юк, балык белән кайта. Өстән аска 12-нче сан 7 хәреф. Татарстанның көнчыгыш шигендә урнашкан район. Актаныш. Актаныш, әлбәттә, Актаныш. Орша кайда, дәйме? Актаныш кайда. Федерис, Рузалия белән танышкан чырларда бу мәсьәләне уйлаганыңдыр бит инде. Анда уйламыйсың бер нәрсә турында да. Мәхәббәт. Ул шундый нәрсә диләр мәне. Ярар, гел кайткалап торга кирәк. Ике якында тигез күрергә кирәк дип юкаган әйтмәгәннәр. Шуңа күрә әти-әниләрне якын итеп хөрмәтләп, исән чакларында аларны кадерләп калырга насыйп булсын. Сулданонга 18-нче сан 3 хәреф. Космонавтлар рационына кертелгән ризык. Бозылмый торган продукт бу. Федерис, менә бер сорармын дигәнем сине. Син бик үзенчәлекле киемне. Розалия аңладык, ишеттек. Киегез әле зинһар. Тамашачылар да аптырар, нинди кием икән бу дип белмәүчеләр инде, белүчеләр аны чамалады. Мөхтәрәм җәмәгать, бу безнең умартачы киеме. Умарталар янына чыкканда, менә шушындый кием белән чыкмасаң, хәлләр мөшкел. Менә карап торасың икән, гел космонавтка ошап тора инде, диме? Гел космонавтча. Шуңа күрә космонавтлар ризыгы дигән сорау да бүген бирдә килеп чыкмагандыр, ләкин шулай да төймәгә инде китереп басты безнең Розалия. Җавап: бал. Бал, әлбәттә. Розалия бер бал. Алга барабыз Сулданонга 17-нче сан 5 хәреф. Ир, хатын, балалар. Бу безнең семья. Гаилә. Бу безнең гаилә. Феликс Мутази, шәрәфтәге балдар. Федерис, Розалия. Аллага шөкер. 2 ул үстерәбез. Алысы Самир, 12 яшь. Ул 6да укый. Кичкенәсенә 5 яшь, Шамил. Шамил. Садика йөри. Садика, нәрсәләр белән кызыксыналар менә? Кызыксынулары нидә? Хәзер инде заманасы шул кичкенәсе телефон белән кызыксына. Алысы да кызыксына, үзебез дә кызыксынабыз. Ләкин шулай да нинди дә булса берәр юнәлешкә бармы кызыксыну? Самир кичерәк вакытта футболга йөреп алды, бассейнга йөрде. Шул хәзер инде мәктәптә шул фортепианога йөрештергәли дип әйтик инде. Әле һаман да уйлый менә нигә берәр кем булырга? Берәр каратыга нигә языласы килә дип әйтә инде. Эзләү дәверендә. Эзләүдә инде. Эзләүдә, менә җырлый да. Нәрсә белән кызыксынсалар да Акча теләп кирәк. эшләсеннәр, теләп йөрсеннәр. Вакыт кирәк. Иң мөһиме үзләренең күңелләре булсын. Яхшы, алга барабыз. Өстән аска 15-нче сан 5 хәрефтән торган сүз. Янып торган яки утлы матдәнең бер вак кисәге. Таҗи Гиззәтнең бик популяр бер әсәре бар, Феликс әфәнде. Чаткы. Чаткылар дигән әсәре бар. Чатты. Бу соракка җавап бирегез. Барабыз алга таба чираттагы сорау өстән аска 16-нчы сан 5 хәреф. Исемен белергә кирәк булыр бу шәхеснең.
Кең диапазонлы, йомшак тембрлы жыршы Фидарис. Илхам. Илхам, әлбәттә. Фидарис Муртазин. Илхам сөзі шықты, кең диапазонлы деп сөйлештік. Розалия, сіз бит инде училищеда да оқыған, институтны да тәмамлаған. Сіздің тембр нендей? Менің сопрано. Сопрано. Аның иде аталмасы шулай. Әйе. Сопрано тауышлы Розалия бүгін тамашашыларын сүйіндірір ме екен? Әлбәтте. Бик тіләп. Бик тіләп, һәм біз сізні шулай тіләп шақырамыз. Мәйданымыздың тарапына келіңіз. Сәғат суға ғымыр өтәдіп, бір шығырға урын тар әлі. Біргәләп иңне қойып, бик көп ішлер бар әлі. Бірге өтер юлар бар әлі, бірге жырлар бар әлі. Құштар сайрауы тыңылый, аттар таңнар бар әлі. Бірге өтер юлар бар әлі, бірге жырлар бар әлі. Құштар сайрауы тыңылый, аттар таңнар бар әлі. Дусларым сабақташылары белән очрашырга сәбәп бар әле. Авыр шакларда таянырга туганнарым бар әле. Бергә үтер юллар бар әле, бергә жырлар бар әле. Кошлар сайравы тыңылый, аттар таңнар бар әле. Бірге өтер юллар бар әлі, бірге жырлар бар әлі. Құштар сайрауы тыңылый, аттар таңнар бар әлі. Әмінді шулай ук бит матур тандем Феликс Муртазин сөздерін Әлфред Екшімбетов ижат еткен бит матур гына жырын Розалия Муртазина бүгін сөзге бүләк етті жәмәғат. Біз аңа бір бал тапшырабыз. Biz sizin bilen ahırғы sırava kelip жеттік. Демек, 20-ші сан, Сулданунға 6 хәріф. Алға қойылған борыш. Мақсат. Мақсат. Фидарис Муртазин. Мақсатларыңыз бітті болсын. Қаныңда алға қойылған мақсатларыңызға ерішерген насip болсын, жәмәғат. Başlatmış tavşırının her bir sıralına da matır cevaplar kabul ettik. Barısı da dürüst gelip çıktı. Hemin elbette Qaysa oyunçının köpmü bal jığanın da iğlan eter vakit ciddi. 6 bal iyesi Fidaris Murtazin. 9 balga iya buldu Rozalия Murtazina. Hemin de oyunumuzun jеңушісі 12 bal iyesi Felix Murtazin. Başlatqışның иң рәхәт мезгілләріне яқынлаштық сіздің білән. Ол да болса бөлек тапшыру мезгілләре. Мен сезіне бөлек кешті сияны дәшіп қалан Фидарис рәхметіңіз. Шарабыз мініп кетті. Қаминді ұдызынан келіп тұша. 9-ші санға. Біраз ғына бал айыртып, арыған шақларында тәмлі шейлер білән, хуш істі мәтрушкелер білән, һәм тәмлі баллар білән шей ішіп отырған шақларында менә бу бүлекне башватқыш тапшыруынан тапшырганнар иде дип бір бізді искә алырсың, ярый ма? Бүлек синең қолларда. Рахмат, обязательно. Пасикаға. Барлық бізді қараушыларға, бізді білгенлерге, бізді білмегенлерге, барығызға да қойнар сәлем. Біз сізні құрмат етеміз. Гел шайтырып, матур яшәргә, тормышлар матур барсын, дөньялар тыныч булсын. Рахмат. Розалия рәхим итегез. Шарабыз менеп китте, Хәмидә безнең килеп төшәчәк 7-нче санга. Сезнең кулларга менә бу кәхвә тарткычны тапшырам. Бигрәк тә сез инде менә макетлар белән шөгыльләнәсез. Төн утырган чакларыгыз булаймы? Күзләр юмыла башлаган вакытта кәхвә тарттырып, кәхвә эчеп җибәрсәгез, тагы да кәефләр күтәрелеп китәчәк. Ой, рәхмәт.
кайнар сәламнәремне җибәрәм үзебезнең актаныш якларына, безне караган әниемә, туганнарыма һәм безне яратып чынлыкта да хөрмәт иткән дусларыбызга бик күп кайнар сәлам. Зур рәхмәт сезгә. Феликс әфәнде, рәхим итегез янәшәмә. Уеныбызның җиңүчесе буларак сезнең кулларга менә шушы үз пешергечне тапшырам. Кабул итеп алыгыз, көчле алкышлар астында әлбәттә. Уенның кагыйдәләрен искә алып, без уенның җиңүчесенә, ягъни мәсәлән бүген сезгә тәкъдим итәбез супер уен. Үз пешергечтә бар инде ул безнең үзе. Машиналарда һәрбер кешедә бар инде. Ай, димәк. Шуңа күрә мин истәлеккә менә шушыны гына алып кайтып китим. Истәлеккә машина булса ничегрәк? Моны нишләтим икән инде икенче машина белән. Монсы уңайрак булыр дисез әлегә. Аның налоглары. Әйе, мәшәкате күп инде аның, бер уйласаң. Феликс әфәнде, без сезнең җавапны кабул итәбез, димәк сез супер уеннан кызганыч ки баш тартасыз. Бу сезнең ихтыярыгыз, ә без сезне җиңү белән котлыйбыз. Бүтән безне карап утыручы тамашачыларга сәламемне җиткерәсем килә, бүтән туганнарга, безнең туганнарыбыз бик күп, бүтән Татарстанның һәрбер районында туганнар, дуслар бик күп, безнең барысына да сәламемне җиткерәсем килә. Һәм безнең белән сәяхәтләргә йөрүче дусларга тоже сәлам. Мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле уенчылар, башваткыч уены бүгенгә дә тәмам. Җырлап эшләгәндә эшнең авырлыгы сизелми. Җырлап эшләгән хезмәтнең нәтиҗәсе матуррак та һәм әлбәттә җылырак та була. Мин сезнең белән бүгенге саубуллашам. Киләсе тапшыруда очрашканчыга кадәр.